Күптән түгел TMTV телеканалының премиясы гөрләп узды. Әлеге премияда TMTV телеканалының махсус номинациясы бар иде. Татар сәнгатенә зур өлеш керткән өчен дип аталды ул. Һәм әлеге номинациядә Флюра апа Сөләйманова җиңүче итеп табылды. Ләкин катлаулы операциягә әзерләнү сәбәпле Флюра апа безнең тантанабызда катнаша алмады. Ләкин без әлеге мизгелләрне бүген үзгәртеп, лаеклы бүләген легендабызга җиткерү өчен бүген без иҗат төркеме белән аның өенә килдек. Әйдәгез, бергәләп керик. Әлеге ишек артында татар эстрадасының легендасы яши, дуслар. Әйдәгез шакып, түрдән узыйк. Ашырлар дип өметләнәбез инде без безгә. Әйдәгез. Рәхмәт, вакытта булдыклар, Флюра. Балаларда ял итеп ятам дип әйтәм соң инде. Лишит ситеп жатам дип әйтәм. Без бик күп кеше килдек. Әйдәгез, әйдәгез. Рөхсәтме? Әйдәгез, рөхсәт итеп. Флюра апа, әйдәгез сезгә менә бу шикәләр бәйләмен. Субханалла, моны телевизорга төшерергә кирәк инде, булай гына төшмәсен инде бу. Флюра апа, сезнең инде шактый бүләкләрегез бар име. Татарстанның халык артисты, бик күп тамашачы тарафыннан яратып өлгергән хитларыгыз, җырларыгыз бар име, заманча телдә әйтсәк. Һәм менә бу безнең TMTV телеканалыннан татар сәнгатенә зур өлеш керткән өчен дигән әлеге тыйнак кына бүләкне зурлап Киттеш инде бу, без киттеш. кабул итеп алыгыз. Бу безнең бүләк. Бик зур рәхмәт, исән саулыкларыгыз. Шулай NTV уже бик тиз нитеп китте ул. Ничектер яхшырак башка каналларга караганда ким түгел, артык та халык ярата торган. Әллә шул теге астына язган иләренә кызыгып карыйлармы шунда? Әллә астына язганга кызыгып карыйлар, әллә сезнең кебек әйбәт кешеләр җырлаганга кызыгып карыйлар. Аллаһның рәхмәте яусын, бик зур рәхмәт. Искә алып шалтыраткан өчен, күргән өчен, искә алып миңа да бүләк биргән өчен. Флюра апа, менә күрешә алмадык инде. Ул вакытта ничек иде хәлләрегез һәм хәзер сәламәтлекләрегез ни хәл, шул хакта гына сорап аласы кала. Әйтергә менә ул вакытта бердә йөрерлек булмагандыр инде. Йөрерлек булса, мен инде концерт дигән сүзне ишетсәң, йөгереп бара торган кеше инде. Ничек минем нигә сулыш җитми торган авыру миңа каян килеп чыккандыр инде ул. Ничек булырга тиеш 50 елдан бирле җырлап, җырлаган кешенең тавышы наоборот нитергә тиеш бит инде. Әйе, нәрсә була инде ул. РКБның икенчесе дип атала була инде ул. Безнең филармониядә шунда лишитсите. Алар әйттеләр инде бу йөрәккә күренергә шушы РНМС дип атала була ул. Шунда бардык, кардиологка бардык инде, кардиограммаларны анда охыр әллә нәрсәләр, белмим мин ул. Мәгән әйберләрне ишетеп кайттыгыз. Әйе, ишетмәгән сүзләрне мин больницага йөрергә һич тә яратмадым инде үзе. Шуңа күрә безнең әйтәм, сеңлем бар, апам бар минем. Сеңлем әйтте инде, ул апа, ул ничек риза булды икән ул. Булай гына үлсәм ярар дип әйтмәдем икән дисең дип уйламадым икән дисең ул, ничек операция ясатырга риза булды икән диде. Мен әйтәм, шуның шикелле хәзер әйтәм инде. Миңа да 78 яшь бит инде, менә март айында 78 яшь тулды миңа. Сез булай көндәлектә кем белән яшисез үзегез? Улым алай белән. Аның карамагында инде. Әйе, аның тәрбиясендә диләр бит инде хәзер. Юк, әле хәзер бер кем барсына да мин үзем хуҗа шикелле ничек дип әйтәм инде. Билгеле, һәрберсе бер кеше йозак өйдә кирәк бит инде. Менә абышны бит инде карт кешене өйдә йозак диләр инде. Балалар белән инде бик якын мөнәсәбәтләрдә. Яратып торалар инде, Аллага шөкер, бер кемдән иткәне юк. Хранениягә салган чакта мине чакырды инде алсу, аларга барып тордым инде. Миннән сорау юк инде, әтисеннән сорый. Нитсен, Флюра апа килсен безгә. Мин нидә ятам? Больницага, сохранениягә ятам дип инде. Шунда багашыннан бу малай инде, аларак малай Руслан исемләнсә. Моя дигәне, не смотрите дип нидә. Биргәнсең син миңа ал нурын таңнарның, җыйгансың син миңа бар гөлен даланың, биргәнсең канатлар талпыныр чагымда, балалык рәхмәтем
жырында шағыла қадірләп өстірген мен сенің жемешің ойының гүл бақшам азғы жел суышым енді бой жетсем бе мен сен асалаймын көңілің назларын көзіңнен танимын Қамна сіздің бетінде бар легендар жырығыз, әнейме білуімше сіз оны өзіңіз яратып та бітірмейсіз болғайынды. Жоқ, жырлайым, яратмайша аны бит, біздің Соколов айтады, не ішләп сен аны неге азат қатынға бастырдың? Тебе өзіңе генә жырларға нейді ме? Жетмәген ме? Бүтін кіші жырлады. Аны бит енді Әлфия да жырлады, Зейнур Нұрмұхаммедов та жырлады. Ондан соң бүтінісі. Аны хатта Ринат Ибрахимов жырлайын бұл жырны. Бірінші тапқыр қойсыз алдан ендерек аудиторияға, ендерек кішілерге жырладыңыз қам. Неше қабыл еттілер әліге жырны қатырлайсыз ма? Меңа қалса, мен аны бірінші Мәхмұд Хұсайынның 50 яшылық юбилейі вақытында келді. Шушы жырның авторы Шәмши Қалдаяқов келді неге Қазанға. Шунда жырладым мен аны татар тілінде. Татар тілінде ол 70-ші жылда ғана бітәлі. Әйе, шундан қазір әләні худсовет қабыл етмеске маташқаны бірінші. Радиоға yazылғаш. Қазір міне яңғыра бик көп легендар жырларны шулық Рүстәм Абузакиров қазіргі кішілерін алсақ еме репертуарындағы бик көп жырлар нәқмәне ол вақытта худсовет өтмеше ұзақ еллар кеште де ятқан деп ансын ишіткен бар. Бар, андый хәлләр булды радиода енді. Менә мен өзім радиода эшләгәчтә барыбер һич үземә ни таба алмыйдым, анда коррупция юк иде, в общем. Хәзергечә әйтсәк. Бу минем жыр ул булырга тиеш дигән әйбер юк иде. Синең жыр, минем жыр вообще күптән түгел генә чыкты ул. Аны жырласаң, бөтен жырны да жырларга кирәк. Әгәр жыр әйбәт булса, аны наоборот күбрәк жырчы жырлый дигән ниде, тәртип иде. Худсоветларның үтмәүе дип әйттегез. Худсоветның нинди жыр үтмәскә мөмкин иде ул вакытта һәм сезгә ничек аңлаталар иде? Әле аңлатып торулар юк. Худсовет үтмәде, димәк законы шундый. Янәсе Гөлшат Зайнашеваның шигырьләрен яратмаган кешеләр булган икән имеш. Анда худсоветта инде нигә инде музыка буенча худсоветның главныйрагы Рөстәм Рөстәм Яхин иде. И үзебезнең редакторлар инде анда Рафаэль Ильясов дигәндәй. Сүзләр буенча шул Гөлшат апа тоже худсоветта утырадыр и тагын нәрсәләр шагыйрьләрдән инде ир кеше шагыйрьләр бар инде тоже нитәләр катнашалар. Алайда инде шәхси моментлар булган булып чыга бит инде ул вакытта. Булды дип әйтәләр. Менә минем үземә һич тә алай булган кебек түгел. Алайда инде менә бу әниемә җырын принимать итмәскә уйлагач инде анысын нитәм инде уйлыйм мин әйтәм. Бу әниемә кемгә ошамады икән инде дип инде. Чөнки аның сүзләрен Госман абый үзе шунда радиода эшләде бит инде, Госман Ахмаджанов. Ул тәрҗемә иткән иде бит инде. Мин аны 3 төрле язып бирдем мин аңа. Вариантларын язып бирдем. Ярап, бик зур рәхмәт сезгә. Киләчәктә дә әле күрешүләр насыйп булсын сезнең белән дип телисебез килә. Әле сәхнәдә сезне яраткан тамашачы күрсә иде дип телисебез килә. Һәм иң мөһим инде әлбәттә сәламәтлек, чыгып җырларга. Сезнең репертуарыгыз бик бай, җырларыгыз бик күп, халык аны бик яратып кабул итә. Иң мөһиме хәзер сезгә сәламәтлек һәм озын гомер телибез. Амин, шулай була күрсен. Җырларга насыйп булсын әле. Мин җырламасам, хәзер менә шушы олы малай белән торам дим бит әле. Шулай да баш авырта теге бу ди башласаң, сезгә бер концерт кирәк инде, Флюр апа. Концерт булса инде мин тазарам. Хәзер җырлап күрсәт дисәләр, бер нәрсәсез җырлап бирә аласың бер җырны. Урманнарда алан, аланнарда балан, үзеп каптым әше димәдем. Дигенә күрсәм дә яшәүдән бизмәдем.
Hayşan uzadın gımrım sizmedim.